кірсем, исем ақылым кетіп шыға инде. Өйлері жалтырап тора. Җәмилә исемле усал һәм уңган татар хуҗабикәсе иң яраткан интернет персонажларының берсе. Әлеге героиняны декрет ялында булган милләттәшебез Эльвина Сибагатова башкара. Чыгышы белән Бүздәк районы кызы Стәрлетамак шәһәренең мәдәният һәм сәнгать көллиятен тәмамлый. Бала чактан актриса булырга хыялланган ханым быел Гайнуар аенда виртуаль сәхнәгә чыга. Эшсез торырга яратмаган милләттәшебез үзен төрле өлкәләрдә сынап карый. Кул эшләре, бизнес, фотография белән шөгыльләнү. Нәтиҗәдә блогерлыкны үз итә. Бүген аның аккаунтына 50 меңнән артык кеше язылган. Үз тамашачылары өчен Эльвина көн саен 2 вайн төшерә. Блогер сөйләүенчә, татар телендәге роликларны халык аеруча якын итә. Берничә кеше даже миңа сообщение язганы бар, рәхмәт әйтеп. Менә ди без ди Себергә күчеп киттек, менә Италиядә без ди, әллә кайда диләр. Именно татар телендә шулай ук продолжайте дип язып торалар. Кайчандыр нәкъ интернет ярдәмендә бер-берсен тапкан Сибагатовлар гаиләсе шулай ук бергә иҗат итә. Хуҗабикә режиссер, сценарист һәм артист вазифаларын башкарса, гаилә башлыгы операторлык эше өчен җавап бирә. Башта төшергәндә 204-5 тапкыр төшерә инек. Но мен үзем булай дизайнер булгас, әдәрәк композиция, компоновкалар да әдәрәк беләм инде, әдәрәк башта бар. Шуга төшерү еңелрәк булды инде. Татар телен саклап калу мәсьәләсе елдан-ел актуальләшә. Әйтик, заманча алымның берсе ул да булса блогерство. Эй, шушы нәрсәкәйне бигрәк яратмыйм. Ишо телевизордан сөйлә шушындай нәрсәләр. Үземә җитәмесең? Китәле шушы нәрсәкәй. Жүннәп сөйләсәйди. Рәсле. Хәерле көннәр, милләттәшләр, дуслар, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә шушы ТНВ каналын мактап китәсе килә әле. Шул тиклем шәп канал бит икән. Менә көннең буе караган ариза. Бүген блогерлык иң популяр һөнәрләрнең берсе санала. Иркен мәйданда һәркем үзен сынап сәләтләрен күрсәтә ала. Ләкин табиблар виртуаль тамашачыларга артык мавыкмаска һәм үз вакытларын дөрес бүләргә киңәш итә. Юмор, сатира ул инде бик кирәкле бер дип исәплим, чөнки кеше көләргә дә тиеш. Шулай да уен көлкегә корылган темалардан тыш татар блогерлары милләткә карата кызыксыну һәм туган телне саклауга нигезләнгән проектларда да катнаша. Уфада татар милли кием фото күргәзмәсе узды. Әлеге чараны Башкортстанның бөтен дөнья татар конгресс вәкиллеге оештырды. Фотоларда дизайнер Илдар Гатауллин коллекциясының киемнәрендә милләттәшләребез, республиканың популяр блогерлары сурәтләнгән. Бу әйберләрне кигәч, үземне 19-нчы гасырда кебек хис иттем. Бу матур фотографияларны күрдем дә, блогерлар кигән матур костюмнар, безнең милләтнең йөзе. Минем дә шундый матур костюмнар киеп, матур итеп фотографияларга төшәсем килеп китте. Сәләтле яшьлек дулкынына тиешле юнәлеш биреп, рухи ярдәм күрсәтү, бәлки чынлап та татар телен саклауга зур этәргеч булыр. Анысын инде вакыт күрсәтер. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.